Хөрмәтле Россия Ишке эшләр министрлыгының Зәй районы бүлеге хезмәткәрләре һәм ветераннары, һөнәри бәйрәмегез уңаеннан җылы котлау сүзләрен кабул итегез. Сезнең хезмәт батырлык һәм түземлек, иминлекне гарантияләү, кешеләрнең сәламәтлеген саклау үрнәге. Сезгә көчлелек һәм миһербанлык, батырлык һәм фидакарлык кебек шәхси сифатлар хас. Җинаятьчелек белән көрәштә аларсыз мөмкин дә түгел. Һөнәрегезгә тугрылыгыгыз, фидакар хезмәтегез районда тотрыклылыкны саклавыгыз өчен сезгә рәхмәт белдерәм. Законлылыкны ныгыту һәм җәмәгать куркынычсызлыгын тәэмин итү буенча эшегезне сез намус белән үтәсез. Ирешелгән нәтиҗәләрегез белән сез чын мәгънәсендә горурлана аласыз. Хезмәтегездә яңа уңышлар, ныклы сәламәтлек һәм бәхет телим. Район башлыгы Разиф Кәримов.